Зәңгәр экрандар янына 60 яшьлек күркәм ғүмер байрамын билдәләүсе Тәнзилә Шамил кызы Ваһапованы сакырабыз. Күгәрсен районы Күгәрсен авылында яшәүсе Шамил һәм Тәвилә Миңлеғоловтарның тату гаиләһендә 30 гыйнвар көне дөньяга кыз бала туа. Балага матур итеп Тәнзилә дип исем кушалар. Шул вакыттан инде 60 ел гомер үтеп тә киткән. Без әсәебезне матур юбилее 60 яше менән кайнар котлайбыз. Тормыш иптәше безнең кадерле атайыбыз Ваһапов Тәлгать менән тату гаилә корып, үзләре кебек инсафлы 3 бала үстерәләр. Ошы матур гаиләлә улдары Ринат, Рөстәм һәм кызлары Лариса туа. Хәзер инде ейән-ейәнсәрдәрен Тимурды, Заринаны, Әмирде лә карашалар. Кадерле әсәебез, юбилеяң 60 яшең котлы булһын. Ер йөзендәге иң изге теләктәрне, йөрәктәге иң кадерле, иң гүзәл хисләрне, гомернең иң тынысын, бары тик яхшылыктар, бәхет, именлек, сәламәтлек теләйбез. Безне тәрбияләп үстереп, үз аллы тормыш юлына басырга ярдәм иткәнегез өчен зур рәхмәт сезгә. Уфтанма гомер уза дип, йылдар бер дә бушка узмаган. Йылдар үтә торһын әкрен генә, хүрелмәһен генә дәрт дарман. Һиңә рәхмәт һүзен әсәебез белдерәбез туган көнеңдә. Үстердең һин безне кеше итеп, олы рәхмәт барыһы өсөн дә. Озын гомер бирһен Ходай тибез, кояш һиңә бирһен яктылык. Иң изге теләктәр менән улдарың Ринат, Рөстәм, кызың Лариса, киленең Гөлнара, ейән-ейәнсәрдәрең Тимур, Зарина, Әмир. Хөрмәтле Тәнзилә Шамил кызы, якындарыгызның изге теләктәре тормышка ашһын. Юбилеегыз мүбәрәк, күңелегез көр, тауыр таңдарығыз аяз булһын. Утыр әле ән яннарыма, бер сөйләшик әле туйганчы. Сөйлә хәлләреңне, тыңлыйм әле күңел булганчы. Кулларыңны кулларыма алыйм, тойым әле синең җылыңны. Башкайымны иңәреңә куйып, тыңлыйм әни моңлы җырыңны. Утыр әле әни яннарыма, бер бушатыйм әле күңелне. Син янымда булган чакта миңа шундый рәхәт, шундый күңелле. Синең җылыңны, башкайымны иңәреңә куйып, тыңлыйм әни моңлы җырыңны. Кулларыңны кулларыма алыйм, тойым әле синең җылыңны, башкайымны иңәреңә куйып, тыңлыйм әни моңлы җырыңны. Утыр яннарыма, сузыйк әле моңлы көйләрне. Рәхәтләнеп икәү җырлыйк әле, читкә куеп барлык эшләрне. Кулларыңны кулларыма алыйм, тойым әле синең җылыңны, башкайымны иңәреңә куйып, тыңлыйм әни моңлы җырыңны. Кулларыңны кулларыма алыйм, тойым әле синең җылыңны, башкайымны иңәреңә куйып, тыңлыйм әни моңлы җырыңны. Башкайымны иңәреңә куйып, тыңлыйм әни моңлы җырыңны.
әлі мұңлы жарыңа